Саламатсызбы, хөрмәтле тамашачылар, эфирда интервью тапшыруы, студияла Гөлсемә Иштанова. Быел башкорт әдәби теленең кабул ителә башлауына, нормаларын кабул итә башлауга 100 ел һәм ошо уңайдан без үзебезнең студияла Варшава университетының Шәркият факультеты докторанты һәм башкорт теленең күптәнге дусы, тел белгесе, полиглот Вячеслав Черневты үзебезнең студияла сәламләйбез. Вячеслав, саумыгыз. Бүген һеҙҙең менән осрашуға бик шатбыҙ һәм бына һеҙҙең түшегеҙҙә Бөтөнья башҡорттары ҡоролтайының махсус бүләген Алдан Нурсәс халҡына медалын күрәбеҙ. Һеҙ миңә был бүләктең башҡортса атамаһы нисек була икән әйтеп, мин аптыраттығыҙ. Тағы ла бер тапҡыр иҫкә төшөрәйек. Бүләк дигән һүҙ ике мәғәнәлә йөрөй. Инде һеҙ үҙегеҙ беләһегеҙ, бүләк күстәнәс ошо синоним рәтенә ҡараған һүҙ бар бит инде. Һәм икенсеһе шул миҙал кеүек бер нәмә. Шуның икенсе синонимы бар, ул иҫке башҡорт һүҙе мөкәфәт. Мөкәфәт. Бөгөн тимәк һеҙ Бөтөнья башҡорттарының тағы бер мөкәфәтенә, иң юғары мөкәфәтенә лайыҡ булдығыҙ, Алдан Нурсәс халҡыңа медалы. Ҡотлайбыҙ һеҙҙе ихлас күңелдән. Рәхмәт. Вячеслав, һеҙҙе башҡорт теленең күптәнге дуҫы тип таныйбыҙ һәм бына быйыл башҡорт теленең дәүләт теле булараҡ ҡабул ителеүенә 100 йыл һәм әлбиттә шуның менән әҙәби телгә нигеҙ һалынған. Бына башҡорт әҙәби теле ниндәй этно-лингвистик процесстар һәм мәҙәниәттәр йоғонтоһонда үҫешкән тип әйтә алабыҙ? Башҡорт әҙәби теле беренсенән иҫке төрки тел йоғонтоһында, икенсенән иһә халыҡ шиуәләре, халыҡ диалекттары йоғонтоһында үҫкән һәм һаман да үҫә тип үҫешә тип әйтә алабыҙ. Шуныһы ла мөһим, был башҡорт теле дәүләт теле дип иғлан иткән ваҡытта ике шиуәһе генә, йәғни ике диалекты ғына был телдең формалашыуында әүҙем ҡатнашҡан. Сөнки ул ваҡытта Башҡортостандың төньяҡ-көнбайыш райондарында татар теленең тәьҫире бик ныҡ булған. Беренсенән мәҙрәсәләр арҡаһында, шунан мәктәп селтәре булған өсөн татар теленең йоғонтоһо ныҡ булған. Һәм хәҙерге ваҡытта был Башҡортостандың был өлөшөндә йәшәгән халыҡтың үҙҙәренең тамырына кире ҡайтыуы, үҙҙәренең башҡорт асылын раҫлауы бик тә шатландырырлыҡ күренеш. Әгәр ҙә беҙ хәҙерге әҙәби телгә, әҙәби теленә әйләнеп ҡайтһаҡ, грамматика өлкәһендә беҙ уға үҙгәреш индерә алмайбыҙ. Яңы икенсе норма барлыҡҡа килһә, ул икенсе хәл. Бар булған телгә грамматика кимәлендә үҙгәреш индерә алмайбыҙ. Икенсе яҡтан ҡарағанда, лексика кимәлендә башҡорт теле бик асыҡ. Бер яҡта сәңгелдәк тиһәләр, икенсе яҡта бишек тиҙәр икән. Уларҙың икеһе дөрөҫ була, икеһе лә әҙәби телгә ингән. Тимәк, бына ошо төньяҡ башҡорттарының һөйләштәренән һүҙҙәр алып, уларҙы һүҙлеккә индереү бик дөрөҫ эш була тип ышанам. Телебеҙҙе байытыуға бер өлөш индерәбеҙ. Әлбиттә. Яңыраҡ һеҙҙең бер фекерегеҙ бик оҡшаны, ҡыҙыҡлы булды. Фин телен өйрәнгәндә башҡорт теле миңә ҙур терәк була тип әйткәйнегеҙ. Бына ошоноң буйынса һөйләшкә килә. Нисек башҡорт теле фин телен өйрәнгәндә терәк була ала? Уныһы ҡыҙыҡ, сөнки төрки, фин-уғыр, айырым осраҡтарҙа япон һәм корей телдәре тураһында ла шуны уҡ әйтәләр. Һүҙ төҙөлөшөндә лә, һөйләм төҙөлөшөндә лә башҡорт теле менән уртаҡ, йәғни уртаҡ яҡтары күп. Мәҫәлән, мин кисә дуҫым менән мәктәпкә килдем тип әйтәбеҙ икән ти. Япон телендә лә һүҙ тәртибе шул уҡ була. Хәбәр һәм башҡа аныҡлаусы тултырыусылар. Хәбәре аҙағында килә. Һүҙләрҙең эйәһе иң башында. Шунан аныҡлаусылар, тултырыусылар башҡорт тәртибендә
дип әйтәйекме, башкорт теле менән уртак бер тәртиптә урынлашып килә. Димәк, башкорт телен өйрәнү ул башка телдәрне өйрәнүгә нигез була ала дип әйтәбез? Әлбиттә. Минең өчен дә бу дөйем тел гыйлеменә кайтырга һәм дөйем тел гыйлеменә башкасарак карарга зур бер этәргес булды. Ни өчен шулай дип әйтәм? Мәсәлән, урыста шулай дип әйтү бик ныктаралмаган. Чөнки тиеү дә әйтү дә бер үк мәгънәгә ия. Әгәр дә без иске мәтеннәрне, иске текстларны алсак, янәһе урыс теленә Инҗил тәрҗемә ителгән вакытта ошо конструкциялар кулланыла. Сказал, говорят иде инде. Тип әйтте. Кемдә кем карап сыккан булса, ошо конструкция кулланыла. Димәк, яңа бер телдә өйрәнер өчен беренчедән үз туган телебезне белергә тиешбез, икенчедән уны тәрән итеп, төпле итеп белергә тиешбез. Чөнки телләр арасында охшашлыклар да ифрат күп, аермалар да ифрат күп. Һәм уларны күзәтеп бару өчен, уларны дөрес итеп янлы һөйләүдә кулланыр өчен без үз телебезгә хак булырга тиешбез. Димәк, үзеңнең туган телеңне белгәндә генә башка телдәрдә иркен аралаша алаң һәм өйрәнә алаһың. Бuna бүген без башкорт телен өйрәтү, укыту буенча барлык потенциалыбызны файдаланабызмы? Ситтән караш, һәйдән караш. Кызык та кызганыс та файдаланмайбыз. Үзегез беләсегез, 90нчы елларда башкорт теле һәр ердә индерелгәндә, бигрәк тә урыс һәм башка телләрдә һөйләшкән халыклар яшәгән ердә, мәктәпләрдә. Ягъни бу рәсми башкорт дәүләт теленең үсешенең тагы бер этабы булгайны шул сорда? Беренчедән шулай. Икенчедән яңа бер методика бастырылып сыгарылмаган ул вакытта. Ягъни 30нчы еллардан инде грамматикага нигезләнеп башкорт телен өйрәнә башлаганбыз, шуның буенча һаман да дәвам итәбез. Бу һеҙҙеңсә дөрөҫ түгел? Минеңсә бул дөрөҫ түгел. Сөнки кызганычка күрә дип әйтмәйем инде, ул вакытта башкаса булмас ине. Был грамматика китаптарында башкорт теленең күренешләре, башкорт теленә хас булган конструкциялар, формалар урыс тел күзлегенән сыгып тасвирлана. Бит башкорт теленең үз системаһы бар. Уның исенән сыгып, инде урыс теле күзлегенән түгел, тап уның исенән сыгып, башкорт теле грамматикаһын язган кешене язган кеше булманы ул вакытта. Туган телдәр өйрәнүдә, бына Рәсәйдә туган телдәр бихислап улар бүген өйрәнелә, әмма кайһы бер күренештәр бездә лә башкорт халкын да уйландырырга тиеш. Балалар кызганычка күрә башкорт теле мөхитендә үсмәй. Хәзер авылда яшәгән булса бер хәл, кала балалары әйтмәсәм, хәзер кайһы бер авылларда да башкорт балаларының теле бөтенләй икенче телдә асыла һәм кызганыч телебезнең ярлылыгын күзәтәбез, кайһы бер һүзләрдә тулыһынча, мәсәлән, рус теленнән ингән һүзләр белән алмаштыру күренеше кызганыч бар. Бик кызганыч һәм уның аркасында телгә хәвеф янаулы бар. Мин көндәрдән бер көне Коми-Пермяк телендә сыккан китаптарда, хугыш вакытында түгел, 40нчы елларда инде. 40нчы елларның адагы, хугыштан һуң сыккан китаптарды инде күреп калгайным, Кудымкардагы китапханала, электрон форматында бар ине. Сак кулап төшмәнем. Тышында Роднойков дип язылганын күреп, был ниндәй фаҗига, был ни хәл дип үземә әйттем инде. Ягъни туган тел дигән һүзне родной һүз белән алмаштыргандар. Бу халыкның үзендә туган дигән һүз юкмы ни? Бар, һәм ул кулланылган, тик әлбиттә
ул вакытта замана шундай булган, башкортта ла күп борон замандан килгәндә яңы уйлап сыгарылган һүзләрне лә урыс һүзләре белән алмаштыру заманы булды. Ләкин туган дигән һүзне без бит икенче сит телдең һүзе белән алмаштыра алмайбыз. Аллага шөкер. Әле без шулай дип уйлыйбыз, әмма киләчәктә шундый хәлдән булуы ихтимал һәм шуның өстендә без үзебезнең туган башкорт телебезнең бына ошо барлык гүзәллеген һаклау өчен барлык көчебезне алырга тиешбез. Һәм бuna 30-нчы еллардагы тәҗрибәгә кайтырга тиешбез минеңчә. 90-нчы елларда ул тергеделде, мәсәлән, кул сатыр дигән һүз барлыкка килде, матур гына. 30-нчы елларда, 20-30-нчы елларда бик күп терминологик үзлектәр килеп сыккан түгел инде, бастырып сыгарылганын беләбез. Һәм унда кызык һүзләр системага тап киләме юкмы, ул икенче хәл. Бик кызык һәм кызык модельгә ярашлы төзелгән һүзләр бихисап. Мәсәлән, аланкорт дигәне нимә була ул? Кызыгыз. Миңа аят, мин белмәйм. 20-30-нчы елларда шулай дип сталь һүзен тәрҗемә иткәннәр икән. Мин үзем дә яңа белеп алдым да аптырап калдым. Аланкорт дип сталь һүзен язгандар. Димәк, башкорт теленең потенциалы бар. Икенче яктан караганда, гарәп һүзләреннән котылыр кирәк дигән фикер яшәгән бит ул вакытта, үзегез беләсегез. Һәм шуны әйткем килә. Гарәп теле ягынан башкорт теленә бернинди дә хәвеф янамай. Әгәр дә теге яктан хәвеф янай. Югары стилдә гарәп һүзләрен кулланып һөйләшер булһак, ул берни унда гынах юк. Ул берни башкорт теле юкка сыга дигән һүз түгел. Хәвеф? Хәвеф ике телдә кулланып, уларны айыра белмәүдә. Акмулла юкка гына әйтмәгәндер инде. Русса укып кына түгел белмәк кирәк дигән французса белгән яхшы. Һәм уның белән килешәбез инде шулай бит. Икенче яктан караганда, буна ошондай фаҗигале хәлгә килтерергә мөмкин инде. Бу билингвизмның кире ягы дип әйтәйек. Ике теллелектең кире ягы. Снапта һезгә зур рәхмәт. Һез бүген безне уйландырырлык күп мәгълүматлар, фикерләр әйттегез. Тагы бер тапкыр һезгә ихлас күңелдән котлайбыз һәм Башкортстанда көтеп калабыз. Буна иң мөһиме беренчедән оялмау. Буна туган тел булһынмы, диалект булһынмы, әдәби норма булһынмы, нисек булса ла туган телдә хаклар кирәк. Һәм дә бөтен инде башкорт телен укытучыларына, башкорт телен энтузиастларына, ул телдән шөгыльләнгән кешеләргә шул фикеремдә әйтергем килә. Катнашыгыз, үз казаныгызда гына кайнамагыз. Һезнең гыйлемегез, тәҗрибәгез, ниндәйдер уегыз, фикерегез бар икән, уны Башкортстан кимәлендә генә түгел, бөтен шарттар асык әлбиттә. Халыкара кимәлгә лә yetkерергә уялмагыз. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп безнең студияла Варшава университетының шәрҡиәт факультеты докторанты, башҡорт теленең күптәнге дуҫы, полиглот Вячеслав Чернев булды. Иғтибарығыҙға зур рәхмәт.